Беләсез, эфирда татарлар тапшыруы дөньяның төрле җирләрендә яшәүче кан кардәшләребезне сәламләргә бик шатбыз. Милләттәшләребезнең күркәм гамәлләре, күренекле шәхесләр һәм гомумән милләт яшәеше безнең игътибар үзәгендә. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Астананың иң яхшы спорт мәйданчыкларында 21 спорт төре буенча ярышлар уза. Казакъстаннан Әдилә Төхбәтова видеоязмасында. Җиңел булдымы, авыр булдымы? Беркайчан җиңел булмый, любой җиңү. Эшләргә кирәк. Татар китабы йорты һәм Шәриф Камал музей фатирында күргәзмә ачылды. Хади Такташка багышланган кичәдән безнең репортаж. Вакыт үзе күрсәтте. Такташ иҗаты минутлык булмаган. Гасырларга тең иҗат. Чиләбе өлкәсе Шибәркүл татарлары белән хәбәрчебез Гөлдар Хафизова очраштырыр. Тел сакланырга тиеш. Телемне яраткан өчен монда Шибәркүлгә 40 километр килеп җырлап йөрибез. Иптәшем дә бергә йөри. Матурлык дөньяны коткара, матурлыкны тудыручылар без үзебез. Татарлар тапшыруы чигүче Зөлфия Габидуллина да кунакта. Кайдадыр ниндидер рәсемнәр күрәмме? Каралым бана ничек бәйләп була икән, менә була ничек килеп чыга икән дип бәйлим. Хөрмәтле тамашачылар, инде хәбәрчеләребез әзерләгән сюжетларга күчик. Бу көннәрдә Казакъстан 5нче Бөтендөнья күчмә халыклар уеннарын каршылый. Бүген бу милли спорт төрләре буенча дөньяда иң зур ярышлар. Аларда беренче чиратта күчмә цивилизацияның варислары яшәгән илләрнең халыклары катнаша. Шул исәптән Татарстан Республикасыннан 60 спортчыдан, тренерлардан һәм хөкемдарлардан торган делегация килде. Астананың иң яхшы спорт мәйданчыкларында 21 спорт төре буенча уеннар узды һәм 97 комплект медаль уйнатылды. Ярышларны безнең хәбәрчебез Әдилә Төхбәтова да күзәтеп бара. Еуразияның жүрегі Астана қаласына 5-нче дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ашылу салтанатына қош келдіңіздер. 8 сентябрьдән 13 сентябрьгә кадәр Казакъстан башкаласында 5нче Бөтендөнья күчмә халыклар уеннары уза. Астанага 85 илдән 2000ннан артык спортчы килгән. Моннан тыш уеннарны ачу тантанасында Бөтендөньядан 3000гә якын артист катнашкан. Ярышлар 21 спорт төре буенча уза. Алар арасында ат чабышлары, милли көрәш төрләре, традицион интеллектуаль уеннар, уктан ату һәм башкалар. Аударыш ярышларының беренче көннәрендә үк безнең Татарстан спортчылары яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. 3нче урын алган өчен Губайдуллин Илнур марапатланды. Россия Федерациясы. Алмаз Камалдинов һәм Илнур Губайдуллин 60 һәм 80 килограмм авырлык категорияларында чыгыш ясап, гомум команда зачетында 2 бронза медаль яуладылар. Җиңел булдымы, авыр булдымы? Беркайчан җиңел булмый, любой җиңү. Һәр вакытта үзеңнең көчең кергәсә генә, шул вакытта гына теге җайлырак була. Шөгыльләнсәң генә инде. Просто гына теге илеңгә шәйп киттең дә бардың гына җиңеп булмый. Эшләргә кирәк. Аударыш, бу көрәш һәм атта йөрү күчмә халыкларының 2 традициясен берләштерә торган ярыш. 2 җайдакчы бер-берсен ат өстеннән ягып төшәргә тиеш. Илнур Губайдуллин тумышы белән Татарстан Республикасы Кукмара районының Олыяз авылыннан. Аударышка килгәнче 8 яшеннән көрәш белән шөгыльләнгән. Бүген ул аударыш буенча 3 тапкыр Россия һәм Татарстан чемпионы, дөнья чемпионатының көмеш призеры. Атларга мәхәббәтне аңа балачактан ук әтисе тәрбияләгән. Мин үзем атлар тотам, атлар бар, көн саен шул ат өстендә йөрибез, сабантыйга әзерлибез, ярышларга әзерлибез. Теге аерым әзерлек белән иткән юк инде. Атнага 5 тапкыр спортзалда көрәштә, кич белән атлар янында. Просто шуның аркасында миңа бу спорт төре җайлырак бирелә. Ә нинди спорттан килдегез? Без башланча скачкаларда йөрдек. Иң беренче татар атлары белән. Аннан соң уже аударыш спак уйный башладык. Менә шундый бәйгеләрдә беренче тапкыр катнашасыз. Мондый зур бәйгедә беренче тапкыр. Соңгы елларда Татарстанда бу мавыктыргыч уен традицияләрен актив торгызырга тырышалар. Ерак әле революцияга кадәр безнең бабайлар моның белән көрәш үткәргәннәр. Бигрәк тә әле мин хәтерлим, без малайлар булып та, бәләкәй чагында атлар белән теге дубыр бар инде Карабашта. Шул дубырга барып, шунда атланып, шунда көрәшә идек барыбер. Безнең канда бардыр инде ул. Менә без аны һәр яңартып җибәрдек. Яңадан кагыйдәләрне дөрес кенә әйтеп яздык. Аударыш буенча 3нче бронза медальне Инсаф Хөсәенов алып килде. Мин үзем ат спорты белән шөгыльләнә идем бәләкәйдән.
Именно бірінші тапқыр 2019 жылда Лениногорскийда Фарит абай уздырды шушы аударыш уйынын. И шуннан біз шушы уйынны белән гел шөгыльләнәбез, уйныйбыз. Безгә бик ошый уйын. Бик яхшы чыгыш ясадылар балалар. Бөтенсен котлыйбыз. Безнең менә бу бәйгедә булганы шундый хисләр, шундый зур бик шат. Рәхмәтләр, Казахстанга рәхмәт. Казак көрәше буенча җиңел булмаган көрәштә бронза медальне Татарстан Республикасының тагын бер вәкиле Дина Гыйзатуллина яулады. Әлеге уеннарда ул милли көрәшнең берничә төрендә чыгыш ясый. На играх кочевников меня заявили в 2 вида. Әлеге күчмә халыклар уеннарда мине 2 төрдә белдерделәр. Кичә казакча көрәштә катнашып 3нче урынны алдым. Казакча көрәш дзюдо һәм самбога охшаш, әмма аерыла торган моментлары да бар. Тәҗрибә өчен бу бик яхшы нәтиҗә дип уйлыйм. Также меня заявили в борьбу алыш. Кагыйдәләре буенча татар көрәшенә бик якын булган алыш кыргыз милли көрәше дә узды. Монда да безнең спортчылар бик яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Алтын медальләргә Дина Гыйзатуллина һәм Ранис Галәҗетдинов лаек булды. Спортчыларны җиңүләре белән Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов котлады. Сине кыстылар, син молодец. Син тырыштың, ахырга да бирмәдең. Дина үзенең характер белән, кеше белән җиңү ялады. Мин горурлык хисләре хистем. Яңадан Россия гимны, Россия флагы зур аңгыларда бүген. Киләчәктә дә спортчыларыбызга иң югары җиңүләр телибез. Әдилә Тухбатова, Баржан Кажиканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Гасырлар һәм минутлар татар китабы йорты һәм Шәриф Камал музей фатирында шундый исемдәге күргәзмә ачылды. Гасырлар һәм минутлар Хади Такташның Ленинга багышлап язылган поэмасы. Ул 1924 елда төгәл 100 ел элек дөнья күргән. Моннан тыш күргәзмәдә Хади Такташның кул язмалары, хатлар, документлар һәм шәхси әйберләре урын алган. Тулырак киләсе видео язмада. Хади Такташны шибәр, серле, зәңгәр күзле иҗатчы буларак беләбез. Үзен чабаталы шагыйрь, авыл малае Мукамай дип тә әйткән ул. Татар кешесе аның әсәрләре белән мәктәптән үк таныш. Тик төрле яшьтә аларны төрлечә аңлыйсың. Үзе шигърияттә мин мәхәббәт байрагын күтәрдем дип килә. Инде 20 яшендә ул Казанга килгәндә үзенең иҗади платформасын туплап, үзенең иҗади программасын туплап, үзенең yüzün formlaştırıp kilgen şagir. Казан аны тудырмады, ул Казанга яңа шигърият топ килгән шагыйрь. Хади Такташ инкыйлаб, соцреализм, үзгәртеп кору чорларын кичерә. Аны һәр вакыт яратып укыйлар. Шул ук вакытта аны бастырмаган чакларда була. Ул дәвердә журналистлык эше белән командировкаларга йөреп, акча тапкан, туганнарына ярдәм иткән, гаиләсен тәэмин иткән. Гөлчәрәне бик яраткан ул. Беренче хатынын, әлбәттә, беренче мәхәббәте ике шагыйрь аны бик каты яраткан Гадел Кутуй һәм Хади Такташ. Әмма Гөлчәрә сайлаган Хади Такташны, чөнки инде Такташ массы бар шагыйрь, матур һәм ул шанган, ул дәүләт системасы белән бер юл белән барыр дип, әмма ләкин инде кияүгә чыккач ул күргән Такташ бу юл белән барасы бик килми. Гөлчәрә инде шундый адым яса, яшь баласын калдыра Такташка, үзе китә юридик белем алу өчен Мәскәүгә. Хади Такташ төрле жанрда эшләп калган. Соңгы елларда киностудияда эшләп йөри, кино төшерергә хыяллана. Аның турында үзе исән вакытта ук китаплар языла башлый. Ә биографиясы уйдырмалар белән тулы башкан. Беренчесе яше белән бәйле. Беренче Бөтендөнья сугышы башлангач, авылдашлары аны саклап калу өчен яшен киметеп яза. Үзе яшәгән чорда ук аның турында мифлар тудыла башлады дәүләт исеменнән. Безнең совет системасына татар шигъриятендә кирәк булды кумир, Маяковскийга тиң идеологияга яктан һәм үзе китер алдыннан да бер хатында язды, мине Есенин дарына күтәргә омтылалар дип. Есенин белән Маяковский бер
төрле иҗат түгел. Хади Такташны үз-үзенә кул салган дип тә чыгарганнар, тик бу дөреслеккә туры килми. Кышын мунчага баргач, шәшен киптермичә кайтып китә. Юлда аны туктатып сөйләштерәләр, шигырьләр сөйләтәләр. Шунда шагыйрьгә салкын тия һәм инфекция канга китә. Табиблар аны бүгенге дарулар белән дәвалап булыр иде ди. Хади Такташ вафат булгач, әнисе бәйет яза. Аның кул язмасы күргәзмәдә тәкъдим ителгән. Күргәзмәдә Хади Такташның туган ягы, әти-әнисе турында мәгълүматлар да бар. Бу рәсемне Такташның олы улы Рауил әфәнде Такташның туган авылы Сыркындыда менә Такташ үзе туган нигезне сурәтләп ясаган шушы рәсеме. Биредә Такташның портфелен күрергә мөмкин. Аның кул язмалары, аның үз куллары белән язылган шигырьләрнең вариантлары, мәкаләләре. Гомумән Милли музей фондында шагыйрьнең бик күп архивы саклана. Аны 1970 елларда Хади Такташның кече улы Аван тапшырган. Күргәзмәдә дөнья әдәбиятына тиң әсәр Җир уллары трагедиясе дә, 100 ел элек язылган Гасырлар һәм минутлар поэмасы да урын алган. Музей буларак без һәрвакыт теге яки бу датага, юбилейга игътибар итәбез. Гомумән менә Ленин үлеме ул бит татар әдәбияты өчен дә зур тема булган, зур вакыйга булган. 24 елда берничә атна эчендә татар шагыйрьләре 20-30лап шигырь, поэма язалар, мәкаләләр язалар шу темага багышлап. Ул үзе дә аерым күргәзмәлек тема чынлыкта. Һәм без инде бу форсатны кулландык Такташка игътибар бирер өчен. Күргәзмә 15 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Шул вакыт эчендә Шәриф Камал музеенда мәдәни һәм белем бирү чаралары да каралган. Камера концерты, классикның тормышы һәм иҗаты турында лекцияләр циклы, дискуссияләр һәм остаханәләр оештырыла. Шулай ук Казанда Хади Такташ белән бәйле урыннар буенча җәяүле экскурсия үтәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Чиләбе өлкәсе Шибәркүл татарлары белән хәбәрчебез Гөлдар Хафизова очраштырыр. Тел сакланырга тиеш, телемне яраткан өчен монда Шибәркүлгә 40 километр йөреп җырлап йөрибез, иптәшем дә бергә йөри. Матурлык дөньяны коткара, матурлыкны тудыручылар без үзебез. Татарлар тапшыруы чигүче Зөлфия Габидуллина да кунакта. Кайдадыр ниндидер рәсемнәр күрәм. Карале бана ничек бәйләп була икән, менә бугай ничек килеп чыга икән дип бәйлим. Рәсми мәгълүматлар буенча татарлар Шибәркүл шәһәренең гомуми халкының 3%-ын тәшкил итә. Алар бирегә тарихның төрле чорларында, төрле язмышлар белән килеп урнашкан. Нигездә җитештерүдә, төзелештә хезмәт куйганнар. Милли мәдәниятне саклау, үстерү һәм пропагандалау яшьлеккә кайту үзешчән ансамблендә алып барыла. 2009 елда шәһәр тарихында беренче тапкыр ачылган мәчеттә ватандашларыбыз дини ихтыяҗларын канәгатьләндерә. Шибәркүлдәге милләттәшләребезнең яшәеше белән Гөлдар Хафизова таныштырыр. Шибәркүл шәһәре Урал тау сыртының көнчыгыш битендә, шул ук исемдәге Матур күл ярында урнашкан. Аның тарихы 1736 елда рус-казак ныгытмасына нигез салудан башлана. Һәр хәлдә, тарихи мәгълүматларда ул беренче тапкыр шулай телгә алына. Соңрак Шибәркүл ныгытмасы зур казак станицасына әверелә. Инде 20 гасырның 50 елларында сәнәгать үсеше нәтиҗәсендә бирегә шәһәр статусы бирелә. Нәкъ менә шул еллардан башлап татарлар бирегә актив килә башлый. Рәсми мәгълүматлар буенча, бүген ватандашлар шәһәр халкының якынча 3%-ын тәшкил итә. Эрләү өчен капчык-капчык йоннар әзерләгән Мәрвә апа Касымова. Тиздән салкыннар башланачак. Буш вакытларында ул оек-башлар, шәлләр бәйли. Җайлап кына шулай бәйләп утырам. Успокаиваюсь, уйлап бөтен үткәннәрне уйлап. Мәрвә Касымова Шибәркүлгә 17 яшендә килә. Металлургия заводына эшкә урнаша. Мин килдем заводка, крановщица булып укыдым 3 ай. Крановщица булып 20 ел эшләдем. А потом аппаратчицей булып эшләдем котельныйда. 50 ел министр. Эш арасында шәһәрнең ял итү үзәгенә җырларга йөргән. Коллективтан хәзер дә аерылмай ул. Андый татар шаирларны шәһәрдә ишетеп булмай. Сөйләшәбез бергә бөтенесендә, уртаклашабыз бик күңелле. Тел сакланырга тиеш, телемне яраткан өчен монда Шибәркүлгә 40 километр йөреп җырлап йөрибез, иптәшем дә бергә йөри. Икәүләп йырлыйбыз. Исәнбез, яшибез без, Алла
Шәһәрдә генә түгел, бөтен Чибәркүл районында ватандашларыбыз туган телдә җырлый ала торган бердән-бер милли төркем. Ул 90-нчы еллар башында ана телендә аралашырга теләгән хатын-кызлар тарафыннан булдырылган. Руководители булмады, просто гына бергә бөтенсе җыелган иде. 6-7 кеше булдылар шулай. 30 ел инде коллектив белән Фирдәүс Фазлыкаев җитәкчелек итә. Мин бу шәһәрдә эшлим 95-нче елда. 10 кешедән торган әлеге үзешчән коллектив шәһәрдә милли татар-башкорт мәдәниятен пропагандалаучы булып тора. Яшьлек какая-то зурларныкы, а бәләкәләрнеке яшьлек. В будущем я хочу тоже в эту степь. Киләчәктә мин мәдәният юнәлешендә барырга, үз ансамблемны төзергә телим. Миндә татар каны бар һәм әлбәттә мин үз халкымның гореф-гадәтләрен дә өйрәнәчәкмен. Продолжить традиции. Аллаху акбар. Сами Аллаху лиман хамду. 2003 елның июлендә Чибәркүлдә мәчет нигезенә беренче кирпич салына. Шул вакыттан башлап шәһәр мөселманнары җыелып бергә гыйбадәт кыла башлый. Рәсми ачылышы булмаса да, монда төзелеш вакытында да намазлар өзелмәде ди Чибәркүл мәчете имамы Вугар хәзрәт. Татары башир, которые жили здесь, да. Монда яшәгән татарлар рухи ризыкка бик сусаган. Күлнең тарихи исеме төркичә Чибәркүл булса да, бу җирдә мәчет бер кайчанда булмаган. Халыкның рухи ихтыяҗлары бик югары дәрәҗәдә. Берничә мәртәбә мәчет төзергә омтылышлар булды. Үз вакытында төзелешкә дип акча да җыйганнар. Мөгаен нәкъ менә шушы мизгелне Аллаһ мәчет төзү өчен сайлагандыр. Чөнки Аллаһ Тәгалә ихтыярыннан башка берни дә барып чыкмаячак. Бик без, значит, рызабыз. Не только Авидар, Бавайдар, да, ходят, а видят, что молодежь ходит. Мы все ходим, все. У меня и муж ходит. Без барбыз да йөрибез. Бу минем оногым. Аны да мәчеткә алып килдек. Нәкъ менә Чибәркүл күленә 2013 елның февралендә бөтен дөньяга диярлек билгеле булган метеоритның 4 килограмм авырлыктагы өлеше төшкән. Хәзер ул Чиләбедә, Көньяк Уралның Дәүләт тарихи музеенда куелган. Ә шәһәрдә күк җисеме истәлегенә кичкенә стелла урнаштыра алдык диләр Чибәркүл халкы. Шулай, Чибәркүл җирендә яшәүче ватандашларыбыз да еш кына игътибар үзәгенә читтә калсалар да, үз хезмәтләре белән шәһәрне данлап, аның хөрмәтенә җырлар иҗат итеп яшиләр. Читкә китсем сагындыра, Чибәркүл каенары. Гөлдар Хафизова, Денис Смоленцев, Татарлар. Чиләбе өлкәсе, Чибәркүл шәһәре. Матурлык дөньяны коткара, матурлык тудыручылар без үзебез. Татарстанның Лаеш шәһәрендә гомер итүче Зөлфия Габидуллина элек-электән үсмер вакытыннан ук шигү, тегү, бәйләү эше белән шөгыльләнә. Сандык-сандык бирнәләр дә әзерләшкән ул, заказга чиктерәләр иде ди. Бүген яши торган йорты да Курчагые, кул эшләре музее кебек. Бары тик үзенең теккән, шиккән, бәйләгән әйберләре белән бизәлгән. Хәзер үзегез дә күрерсез. Без килгәндә йорты каршындагы агач куакларны сирәкләү белән мәшгуль иде ул. Әтисез үскәч, ир-ат эшенең барсын да беләм. Хезмәттән курыкмыйм ди Зөлфия Габидуллина. Эштән бүлдердек инде сезне. Зөлфия Габидуллина үзе генә яши. Ире 4 ел элек гүриясе булган. 3 кызы бар. Берсе Лаешта үз гаиләсе белән гомер итә, 2 кызы Казан шәһәрендә. Балалары, моныкларым гел кайтып торалар ди. Ялгыз булса да бакчасын да карый, җиләк-җимеш, яшелчәләрне күпләп утырта. Быел 100 уңган икән. Сусыйда инде бутакларын кесеп чыгам. Монда ышык юк. Теге якта кояш ягында иде трәк. Һәр яктан булган Зөлфия ханым, кулларыннан алтын тама диләр аның кебекләр турында. Бакчачылыктан тыш тирә-якка кул эшләре остасы буларак билгеле ул. Без хәзер Зөлфия апаның өенә узабыз. Ул бик оста шигүче һәм бөтен өен үзе теккән, шиккән, бәйләгән әйберләр белән бизәгән. Хәзер үзегездә күрерсез, танышырсыз. Әйдәгез менә бу бүлмәдән башлыйк. Кул эшләре музеена эләккән кебек хис иттек үзебезне. Аның һәр бүлмәсе шундый, күпме көч, күңел җылылыгы бит бу әйберләрдә. Кул эшләренә килеп китүем шуннан булды.
Әни белән генә яшәгәч, апа 18 яшында апам бар, утырмышка чыгып Карагандага киттеләр. Әнием авыру иде. Ул вакытта пенсия түләмиләр иде бит. Авыл кешеләренә дә пенсия юк, акча юк. Менә мин иптәш кызым Менәүәрә, классташым, ул беләдер, мин бит әле сулагай, оннан бик авырлык белән шелтәр бәйләргә өйрәндем. Шигүгә дә шулай юк. Кем шигә белә, шул кешеләргә барып өйрәнәдер. Бокча булгач җәем шунда уза. Кара көздән иртә язга кадәр кулымда энә җеп ди ул. Бизәкләрне үзе уйлап таба, иң элек башымда план төзим, аннан кәгазьгә төшерәм ди. Рәсем дәресе буенча мәктәптә бары 5леләр генә алган ул. Ә шигүнең берничә төрен белә. Өч төрле инде алар. Берсен Жихәров белән шигелә инде. Аңа җеп күбрәк китә. Аннары соң әйтәләр инде русчаны крестик дип, икелеп кенә. Аннары шома шигү диләр инде шул. Өч төрле шигү инде. Инде Зөлфия апаның шәхсән үзенә килсәк, Лаеш районының Кече Елга авылында туган. 1968 елда кияүгә чыга, Лаешка күченеп яши башлыйлар. Район газетасы редакциясендә 26 ел тәрҗемәче булып хезмәт куя. Иҗади кеше, шигырьләр дә яза, биюгә, җырга да оста. Безгә дә җырлап күрсәтмисезме берәр җыр? Хәзер инде җырларга җырласам җырлыйм, чөнки ирем генә яратып җырлата торган җыр бар. Иреннәрен кызыл шәя дип җырлатадыр мен. Иреннәрен кызыл шия, күзләреңдән яратыймә. Менә шушы сезнең шөгылегезгә ничек карый иде? Бик хупые. Әйтәм бит, пенсия ала да, ник бу узак кайтмыйсың дисәм, ул инде кибеткә кереп, сетка тотып җепләр алып кайтадыр. Нык яраткан бугай сезне. Бик артык ярату тоже кирәк түгел иратка. Үзегез дә шулай ук яраттыгызмы? Юк. Ияләштем. Ул миннән олырак, ул миңа әти дә, абый да, әти күреп үсмәгән бала, ул миңа үзенең игътибары белән җәлеп итте. Юксынасызмы? Бик. Ире Газиз аны урлап алып кайта. Үзеннән 9 яшькә өлкән була ул. Авылда яраткан егете дә кала Зөлфия апаның. Тик аның белән Газиз юлыма чыкмаса да кавыша алмаган булыр идек. Әти безне ташлап башка гаиләгә китте. Гомер буе әтисез бала исемен алып, кимсенеп, кимсетелеп үстем. Туй төшерергә капкалары да юк бит аларның дип йөргән егетемне уеннан кире кайтардылар ди Зөлфия Габидуллина яшьлек хатирәләрен яңартып. 51 ел инде аның үлгәненә, менә олы кызым туганда үлгән иде. 51 ел. Мин аны 51 ел эчендә бер көндә искә төшерми калмадым. Һәр кешенең үз гомер сукмагы, тәкъдире, ярый әле кулым эш белә, шигү, тегү тынычландыра. Шуларга карап, эшемнең нәтиҗәсен күреп юанам ди ул. Матурлык дөньяны коткара. Ә безнең очракта кеше язмышларын. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Лаиш шәһәре. Тапшыруыбыз ахырында Зиннур Насыйбуллинның Татар теле дигән шигыреннән үзек тәкъдим итәбез. Синдә шатлык җиңеллеге, кайгылар авырлыгы, ата-бабам батырлыгы, аналар сабырлыгы, синдә күңелләр киңлеге, туган җирем ямнәре, синдә илем иркенлеге, синдә дөнья гамнәре. Ана телебезне кадерлик, татарча аралашык милләттәшләр. Уңышлар сезгә. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.